Менә бу түбән камада төшерелгән куркыныч кадрлар. 4 үсмер җәяүләр өчен каралмаган урында машина каршына йөгереп чыга. 4 полосалы юлда ике якка бер туктаусыз транспорт ташкыны агыла. Машина йөртүче уяулык һәм тизлек зур булмау сәбәпле генә тормозга басып өлгергән. Садятся за руль транспортных средств и совершают дорожно-транспортное происшествие. Җәйге каникул балалар өчен ял, олылар өчен уяулык чоры. ЮХИДИ хезмәткәрләре ата-аналарга да, машина йөртүчеләргә дә игътибарлы булырга куша. Ел башыннан бирле балигъ булмаганнар катнашында 151 авария теркәлгән, 160 бала имгәнгән, 4сенең гомере өзелгән ди инспекторлар. С начала текущего года Балалар белән килеп чыккан юл һәлакәтләренең сәбәбе машина йөртүчеләрнең юл кагыйдәләрен үтәмәве, тизлекне арттыруы, светофорның кызыл төсенә чыгулары, җәяүләләр кичүендә кешеләрне үткәрмәү. Шулай ук уллардан башка йөрүче балалар да күп. Алар көтмәгәндә юлга йөгереп чыга. Шуны истә тотарга кирәк, машина йөртүче өчен начар күренә торган урыннарда булырга мөмкин. Гыйбрәтле чираклар еш була. Узган атнада гына Казанда 13 яшьлек кызны юл аша йөгереп чыкканда машина бәрдерә. Транспорт чарасы тизлеген арттырган була. Бала янәшәдә туктап торган автомобильгә барып бәрелә. Ул хәзер хастаханәдә. Тагын бер очрак. 1 июль көнне 7 яшьлек малай туктап торган машина артыннан юлга йөгереп чыга һәм аны узып баручы автомобиль бәрдерә. Бәхеткә ул үзе торып китә. Юлда жүргәндә як-ягын карап җире юлга чыкмый. Алсу Зарипова кызы Камилә белән паркта йөри. Монда машиналар юк, тик саклык чараларын онытмаска кирәк ди ана кеше. Кемдер велосипедта, кемдер самокатта җилдерә. Машина юлларына чыкмаска, як-ягына карап, игътибар белән җиргә. Чтобы перейти дорогу, я слезаю с велосипеда и перехожу. На самокате тоже слезаю. Тик кайберәүләр гади генә кагыйдәләрен дә истә тотмый ди белгечләр. Күңелсезлекләр ваемсызлыктан килә. Мисал өчен, самокатта йөрергә дә бит ата-аналар үзләре рөхсәт бирә. Андыйларның юлы күп очракта хастаханәгә илтә. Узган 2 ай эчендә республика балалар клиник хастаханәсенә самокатта йөргәндә егылып имгәнгән 49 баланы китергәннәр. Аларның 38-е өйгә җибәрелде. Черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга биләрендә. И аннан инде караганда терсәк иң авыр, скажем, травма шул терсәк травмасы, төрле переломнар, аларны җыелу бик җайсыз. Җәен ДРКБга тәүлегенә 50-60 баланы алып киләләр. Башка ел фасылы белән чагыштырганда 2-3 тапкырга күбрәк. Монда сүз юлдагы имгәнүләр турында гына бармый, ут күздән, газдан да саклану мөһим. Все легли спать, но ребенок ночью встал, решил проявить самостоятельность. Ел башыннан бирле 7 бала янгыннарда пешкән. В Агрызском, Заинском, Чистопольском. Әгерҗе Зәй, Чистай районнарында һәм Казан, Ярчалы шәһәрләрендә ут чыгып балаларның пешу, имгәнү очраклары теркәлде. Монда нигездә шуклык, электр җиһазлары белән сакчыл кулланмау сәбәп булып тора. С огнем детской шалости. Элегелектән бала чага дип юкка гына әйтмәгәннәр. Әлбәттә, аларның һәрбер хәрәкәтен, гамәлен күзәтеп карап бетерү мөмкин түгел. Күңелсез хәл ул урамда, паркта, юлда гына түгел, өйдә дә килеп чыгарга мөмкин. Шулай да тәрбия һәм аңлату эшләрен даими рәвештә алып барырга кирәк. Иң мөһиме, өлкәннәр үзләре үрнәк булып торырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.